Бүгінкінде де бит, қызғанышқа қаршы татарлар арасында, мин мұсылман деушілерде де никахсыз, әти-әнинең рөхсәтсез гражданский брак белән яшәүчеләр күбәйде. Әйткәнемчә, никах булмаса нәрсә була? Зина була. Гражданский брак түгел, ул зина. Бу бик аяныч җәмәгать. Шушы зинадан балалар туса, менә ни өчен бик күп авырту балалар? Шулай бит, күбесе зинадан туган бала. Ни өчен инвалидлар күп? Чөнки ни өчен? Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Сахих хадисендә. Кайсы җирлектә риба белән зина тарала икән ди, риба процентка акча бирү яки алу, шулай бит. Һәм зина, никахсыз якынлык кылу, җинси мөнәсәбәткә керү. Белегез ди, Аллаһы Тәгалә бу кавымга, бу җирлеккә ди азап җибәрәчәк ди. Бу нәрсә безнең? Ни өчен шуңа авыртулар күп? Ни өчен шундый инвалид балалар күп? Башка төрле бәла-казалар ирешеп тора. Ике сәбәп: зина һәм риба.